Kızıl Ramaşka, irtengi taң nurundan uyandı Ramaşkalar. Yılmayıp hal sırашıp, күзгә күз караштылар. Назлады җилаларны, тибрәтеп акчукларын, таң сипте өсләренә хуш исле сафчыкларын. Чәчкәгән кәефләнеп, җай гына селкенделәр. Һәм кинәт шундай гаҗәп бер яңа хәл күрделәр. Ерак түгел моңаеп утыра Ромашка кызы, тик чуклары ак түгел, кан шикелле кып-кызыл. Ромашкалар бар да ак, аерылмый бер-береннән. Ничек болай бер үзе? Ул кызылдан киенгән. Әйттеләр: "Әй, сеңелкәй, ни күзгәрдең? Нишләдең? Нидән болай чукларың? Нидән алсу төсләрең?" Әйтте кызыл Ромашка: "Төнлә минем янымда ятып батыр сугышчы, атты дошманнарына. Ул бер үзе сугышты 15 укчыга каршы. Чигенмәде тик таңда, яраланды кулбашы. Аның батыр алканы тамды минем чукларга. Минем кызыл күлмәгем бик ошады чулпанга. Егет китте, мин калдым, канын саклап чугында. Көн дә аны сагынып, балкыйм мин таң нурында."